Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юллар иминлеге, автоинспекторлар исерек килеш руль артына утырып чыгучыларны ачыклады. Вакытында туктатылган бер машина дистәләгән кеше гомерен саклап калу дигән сүз. Җитмештән артык укучы, колабызда физика һәм химия фәннәре буенча интенсив уза. А вот здесь прям все показали, разжевали. Мы поняли, как это происходит. Вот в этом плюс, в отличие от школы. Күршең үзеңнән яхшы булсын. Әлбәттә, яхшы күршелек республика фестивале узды. Мактыргыч, төрле мастер-класслар бар. Агымдагы елның 14 сентябрендә республикада Татарстан Республикасы рәисе һәм 5-нче чакырылыш муниципаль органнары депутатларын сайлау узачак. Республиканың ире шәһәрләрендә сайлау кампанияләре кысаларында Inform Week проекты гамәлгә ашырыла. Әлеге проект сайлаучыларга сайлау кампаниясе барышы, теркәлгән кандидатлар тавыш бирүнең мөмкин формалары турында сөйли. Шулай ук ничек итеп сайлау участогын табарга һәм кайда тавыш бирү турында гаризаны кайда рәсмиләштерергә кирәк икәнен аңлата. Мәгълүмат бригадасы агымдагы елның 18 августыннан 29 августына кадәр шәһәр паркында, яшьләр үзәге территориясендә һәм сәламәтлек паркында эшли. В городе образовано 15 одномандатных избирательных округов, по которым зарегистрировано 27 кандидатов в депутаты. Также зарегистрировано 3 партии, которые выдвинули списки кандидатов. Это «Единая Россия», КПРФ и ЛДПР. На территории сельских поселений образовано 299 округов, зарегистрировано 369 кандидатов. Исегезгә төшерәбез, бердәм тавыш бирү көне 2025 елның 14 сентябрендә иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр булачак. Әлмәт районында ЮХИДИ хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыкты. Инспекторлар үзәк урамнарда, трасса чатларында һәм авыл юлларында пост куйды. Төп максат руль артына исерек хәлдә утырган шоферларны автомобиль йөртүчеләрне ачыклау. Әмма тикшерү барышында башка кагыйдә бозулар да теркәлде. Тулырак сюжетта. Рейд берничә сәгать дәвам итте. Бу вакыт эчендә инспекторлар шәһәр урамнарында, район авылларында әйләнеп чыкты. Машиналар очраклы туктатылды, документлар тикшерелде, кайберләренә алкотест үтәргә тәкъдим ителде. Мондый чараларга участок инспекторлары да җәлеп ителә. На территории Альметьевского района еженедельно совместно с участковыми уполномоченной полиции проводятся профилактические мероприятия на предмет управление водителями транспортных средств в состоянии алкогольного опьянения, наркотического опьянения, управление транспортными средствами, будучи лишенными права управления и не имеющими такого права управления. Рейд нәтиҗәсендә 2 шофер исерек килеш тоткарланды. Аларга 45 мең сум штраф, шулай ук 2 елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү яный. Мондый кагыйдә бозу юлларда иң зур куркыныч чыганакларның берсе. Бер генә исерек шофер да юл һәлакәтенә китергә мөмкин. ЮХИДИ хезмәткәрләре сүзләренчә, мондый рейдлар фаҗигаләрне булдырмый калуның иң нәтиҗәле юлы. Вакытында туктатылган бер машина дистәләгән кеше гомерен саклап калу дигән сүз. Тикшерү барышында балаларын махсус утыркычсыз йөрткән 2 шофер ачыкланды. Аларга 3000 сум штраф салынды. Бу еш очрый торган кагыйдә бозу ди инспекторлар.
7 машина законсыз тонировка белән тотылган. Тагын 13 кеше куркынычсызлык каешын эләктермәгән. Алар өчен штраф 1000 сум. Бер караганда вак кына кебек, ләкин авария вакытында каешсыз бару гомер өчен куркыныч. Данное профилактическое мероприятие проводится согласно комплексному управлению силами и средствами. Юхиды хезмәткәрләре мондый рейдларны даими үткәреп тора. Инспекторлар искәртә, куркынычсызлык каешы һәр пассажир өчен мәҗбүри. Балалар бары тик махсус утырткычта йөртелергә тиеш. Исерек хәлдә руль артына утыру катгый тыела. Бу гади кагыйдәләр күпме гомерне саклап кала ала. Машина йөртү таныклыгы да юк, машина йөртү осталыгы да. Истәвенә исерек хәлдә руль артына утырып суд юлына эләккән. Шәһәр судында Россия Федерациясе Җинаять кодексының 264 статьясы буенча үтүче эшне тыңладылар. Суд карарын Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. 26 яшьлек егет исерек хәлдә машина йөртү таныклыгы һәм машина йөртү осталыгы булмаган килеш. Таныш булмаган пассажир белән чит машинада киселештә машина белән идарә итә алмыйча күветкә чыга. Аннары автомобиль кузовының алгы сул өлеше белән агачка бәрелә. Бу хәл узган елның сентябрендә Яңа Надир, Әлмәт, Азнакай автомобиль юлларында була. Судта гаепләнүче юл транспорт һәлакәтенең сәбәбен юлның начар күренүе дип атады. Зыян күрүче егет моны расламый. Не прям такая, что густая, но не исключаю. То есть дорогу было видно. Не было такого, что прям вот туман, даже 5 метров ничего не видно. Дорогу было видно. Судта ачыкланганча автомобиль йөртүчесе куркынычсыз тизлекне сайламаган, киселеш алдыннан машина тизлеген киметмәгән. Киресенчә булган тизлек белән агачка бәрелгән. Автомобиль пассажиры зыян күрә. Бәрелеш аның ягына төшә. Шуннан ул аңын югалтып хастаханәгә җиткерелә. Ә машина йөртүче судта ачыкланганча исерек булган. Тикшерү акты буенча гражданинның организмында спиртлы эчемлекләр барлыгын полиция хезмәткәрләре раслаган. У вас водительское удостоверение есть? Нет, не имеется. Не имеется. Вы, как здесь указано, в состоянии алкогольного опьянения находились, что ли? Ну, по большей части я потом выпил. До этого я как бы, выпил, но не прям сильно. Я полностью свою вину признаю, полностью. Я готов понести наказание, также готов компенсировать Аликину Юлиану все его лечение. Зыян күрүче судта авариядан соң каты җәрәхәтләнүен 10 көн комада булуын әйтте. Әле дә тулысынча сәламәтләнә алмый. У пассажира автомобиля Ford Focus Оленькина, находившегося на переднем пассажирском сиденье, пристегнутого ремнем безопасности, установлена внутричерепная травма в виде диффузного аксонального повреждения головного мозга, которая причинила тяжкий вред здоровью по признаку опасности для жизни человека. Гаепләнүче үз гамәлен тулысынча аңлавын һәм җәзага тартылырга әзерлеген таныды. Шулай ук ул кирәк булса, зыян күргән пассажирның дәвалануы өчен түләргә әзерлеген әйтте. Шулай итеп, гражданин үз гамәлләре белән Россия Федерациясе Җинаять кодексының 264 статьясында каралган җинаять кылган. Нәтиҗәдә гаепләнүчегә 3 ел ярымга шартлы җәза бирелде һәм аңа 3 ел сынау срогы куелган. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Орбиталь формасыннан ихтималлык тыгызлыгы бүлешенә кадәр Әлмәттә физика һәм химия буенча тирәнәйтелгән белем бирү интенсивы уза. 70тән артык укучыга материалны Мәскәүнең иң яхшы югары уку йортлары һәм Россиянең әйдәп баручы предприятиеләре вәкилләре сөйли. Татнефть компаниясе оештырган чара 18 августта башланып китте һәм 29 августка кадәр дәвам итәчәк. Лекциянең берсендә Алсу Нуриева да булып кайтты. Есть инновация, которая призвана помогать людям решать проблемы сквозь научный подход. Ике атналык химия һәм физика буенча интенсив Әлмәтнең 17 мәктәбеннән 73 сыйныф укучысын җыя. Традицион лекцияләр урынына катнашучыларга материалны гади һәм аңлаешлы итә торган формат әзерләнгән. Өлкән сыйныф укучылары башта теорияны тыңлый, семинарларда биремнәрне эшли һәм тикшерү уза. Школьники получают именно предметные знания, которые либо они не смогли. Укучылар тирәнтен белем ала. Шул исәптән бу интенсив олимпиадларга һәм бердәм дәүләт имтиханнарына сыйфатлырак әзерләнү өчен менә дигән мөмкинлек. Программа мәктәп темалары кысаларыннан чыга һәм үзенә күп кенә яңа мәгълүмат кертә. Во многих аспектах за школьную программу. Инновация, нанотехнология, фәндә бизнес булдыру мөмкинлекләре турында технологик эшмәкәр Дмитрий Кузнецов сөйләде. Спикер киләчәкне формалаштыра торган инновацион чишелешләр булдыруның ачкычы фәндә
тирән белемнәр һәм нәтиҗәле бизнес алымнарның бергә үрелеп үсүе дип уртаклашты. Самая главная польза, которую я внедряю, это, наверное, подход инноватора. Миннән төп файда мөгаен инноватор алымыдыр. Мин кешеләрнең ихтыяҗларыннан чыгып продуктлар ясарга өйрәтәм. Элегрәк бездә технологияләр өчен технологияләр булдырылды. Фәндә теоретик кереш һәм башкалар күбәйде. Хәзер без кешеләр ихтыяҗыннан чыгып ясарга тырышабыз. Һәм әлбәттә балалар биредә моны минем юл аша ничек эшләргә икәнен күрә алалар. Соответственно, дети здесь могут также понять, каким образом это делать через мой путь. Самат Садыков өчен лекцияның иң кызыклы өлеше икътисадның реаль секторына фәнни эшләнмәләрне кертү мисаллары була. Кыска вакытлы, әмма бай программа үзебезгә ышанычны ныгытады ул. По сравнению со школой все более углубленно изучается. То есть в школе как-то поверхностно нам рассказывают, а вот здесь прям все показали, разжевали. Мы поняли, как это происходит. Вот в этом плюс, в отличие от школы. Интенсивны узганнан соң барлык катнашчыларга да сертификатлар тапшырыла. Иң яхшы дип билгеләнгән 15 укучы өстәмә приз һәм Татнефть компаниясендә стажировка узу мөмкинлеге алачак. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Болашак энергиясе, традицияләр, инновацияләр киләчәк. Шундый исем астында Түбән Камада компанияның 75 еллыгына багышланган Татнефть төркеменең балаларны сауыктыру лагерьларының җәйге фестивале узды. Чарада катнашучылар уен форматлары аша Татнефть компаниясенең тарихына һәм инновацион казанышлары белән таныша алды. Әлеге фестиваль 1996 елдан бирле үткәрелә. Бераз тәнәфестән соң Чайкага барлык 10 лагерьнең командаларын җыйды. 30 еллык тарихында әлеге фестиваль көтүп алынган җәйге каникулларын уздыру өчен Татнефть компаниясе лагерьларын сайлаган берничә буын балалар өчен төп вакыйгаларның берсе булды. Бу очрашу талантларны ачу һәм үстерү мөмкинлеге дә. Катнашучыларга командада эшләргә һәм башка балалар белән уртак тел табарга өйрәнә торган мәйданчыкта ди чарага килгән лагерь җитәкчеләре һәм әйдәманнары. Биредә без хәзер тату бер гаилә буларак үзебезнең нәрсә эшли алуыбызны һәм балаларыбызның ни дәрәҗәдә ачык булуын күрсәтәбез. Шулай булгач бу фестиваль дәвам итәргә тиеш. Мин аны яңартуларына бик шат. Подготовка у нас была достаточно обширной, объемной, масштабной. Безнең әзерлек шактый гомуми күләмле һәм масштаблы булды. Балаларны барлык теләүчеләр арасыннан сайлап алдык. Безнең барлык балаларыбыз да актив, талантлы, әлбәттә, теләүчеләр күп булды. Барысында әйдәманнар балалар белән бергә уйлап эшләдек. Бик шәп булды. Балаларның идеяләре бик күп иде. Очень было здорово, потому что у детей очень много классных идей. Команда мечты. Татнефтьнең балаларны сауыктыру лагерьларын оештыру өлкәсендәге эшчәнлеге киләчәк буыннарның сәламәтлеге турында кайгыртуы гына түгел, ә аларның шәхси үсешенә инвестицияләр дә. Балаларның җәйге көннәрен яңа хисләр һәм белемнәр белән тутырып, компания киләчәктә җәмгыять үсешенә үз өлешен кертә алачак актив һәм үз-үзенә ышанган һәм максатчан гражданнар формалаштыра. Моны үз чыгышларында фестиваль кунаклары да ассызыклады. Я уверен, что сегодня для вас этот день станет ярким, насыщенным, незабываемым. Вы получите огромное количество эмоций во время тех соревнований разного профиля, разных направлений, во время прохождения этих конкурсов. Мы воспитываем новое поколение инженеров, единомышленников, которые готовы создавать энергию будущего для того, чтобы мы с вами могли вместе процветать, сделать так, чтобы наш край развивался, рос, чтобы наши предприятия, в которых трудятся ваши папы, мамы, бабушки, дедушки, стали родными предприятиями для вас в будущем. Фестиваль программасы балаларны иҗатка, спорт казанышларны төрле бәйгеләрдә катнашуга рухландыра. Спорт ярышларыннан тыш командалар катнашучыларның Татнефть киләчәге турындагы иҗади күзаллауларын чагылдырган визит карточкасын тәкъдим итте. Җәйге лагерьлар лигасы гимнын әзерләде. Шулай ук катнашучыларга нефть эзләүдә квестан узарга кирәк иде. Были на логику. Билемнәр мантыкка, зирәклеккә, кайдадыр команда рухына юнәлтелгән иде. Бүген барлык командалар үзләрен шактый яхшы күрсәттеләр дип уйлыйм. Себя показали. Фестиваль очень классный. Фестиваль бик шәп. Миңа лагерьлардан күп килеп ошады. Барысы да шундый атмосфералы, хис кичерешләр ташып тора. Все, мне очень понравилось, эмоции переполняют. Компания кыйммәтләрен комплексы чагылдырган өчен киләчәк энергиясе фестиваленең җиңүчесе итеп юбилейный сәламәтләндерү лагере танылды. Спорт уеннарында хуҗалар, Чайка сәламәтләндерү лагере командасы иң көчлеләр булып чыкты. Икенче урында Ландыш, өченчедә Юность лагере командасы. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Татар халкында бик мәгънәле әйтем бар. Күршең үзеңнән яхшы булсын. Гомернең күп өлешен нәкъ менә күршеләр белән үткәрәбез. Кай вакыт туз бетсә дә, ут сүнсә дә күршегә йөгерәсең. Быел республикада безнең ишек алды программасының нәтиҗәсе булган яхшы күршелек бәйрәмнәре тагын да оешканрак төстә уза. Кичә калабызда Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында яхшы күршелек республика фестивале узды. Шәһәр халкы, кунаклары һәм активистлары өчен төрле остаханәләр, интеллектуаль, күңел ачу һәм концерт программасы әзерләнгән иде. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Әлеге фестиваль бердәм дус тату әлмәтләрне үзенә җыйды. Безнең ишегалды программасы нәтиҗәләре 1 миллион ярымга якын татарстанлыга кагыла. 5 ел эчендә 5174 йорт яны территориясе төзекләндерелә. Шуларның 300-е Әлмәттә. Бу елда әлеге спискка тагын 51 йорт яны территориясе өстәлә. Наш Альметьевский район преображается. Во дворах встречаются жители, общаются друг с другом и действительно реализуется добрососедство. Уважение, любовь. Эти достижения – это совместная деятельность жителей, администрации и, конечно, всесторонней поддержки руководства республики. Фестивальдә катнашкан кунаклар Әлмәттә башкарылган эшләргә югары бәя биреп, әйләнә-тирәнең матурлыгына соклануларын белдерделәр. Республика абсолютно преобразилась. Альметьев в том числе. Город, где вообще было очень мало благоустроенных пространств, сейчас очень много, и мы находимся в прекрасном парке. Сейчас это настолько благоустроено, причем для всех возрастов. И детские активности, спортивные, там различные, функционал есть. Фестивальдә безнең ишек алды республика программасында актив катнашкан, үзләре яшәгән йорт территорияләрен матурлауга зур өлеш керткән әлмәтләргә рәхмәт сүзләре җиткерелде. Аларга Рөстәм Миңнехановның рәхмәт хатлары тапшырылды. Шулай ук актив булып калыгыз, сау сәламәт булыгыз. Сезнең тырышлыгыгыз безгә бик кирәк. Бүләкләнүчеләр арасында Гөлзәминә Сәмигуллина да бар. Августта 70 яшен бәйрәм иткән бөтерчектәй актив шәһәрдәшебез территориаль иҗтимагый үзидарә советы рәисе булып эшләвен дәвам итә. Аның өчен территорияләрнең төзекләндерелүен күрү һәм халыкның рәхмәте иң зур бүләк. Иң беренче подарок ясады балаларым. Турциягә, Аланиягә җибәрделәр ял итәргә. Кайттым менә тагын подарок. Шундый шатман. Эшемне бик яратам. Үземнең пенсионерларымны, халыкларымны бөтенесен һәр көнне 8-дән 5-кә хәтлек принимать итәм, яратам. Эшемне, әйше продолжать буду эшләргә, наверное. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен иҗади остаханәләр һәм интеллектуаль күңел ачу программасы оештырылды. Өлкәннәр һәм балалар экологик материаллардан чәчәкләр ясап карады, гипс фигуралары һәм алтамгалар буяды. Чәчәкләрдән панно һәм бизәнгеч эшләнмәләр ясарга өйрәнде. Бүген мин кызларым белән килдем. Алар инде нәрсәдер эшлиләр анда. Кызык безнең шәһәр өчен. Безнең шәһәрдә әлбәттә бик күп бәйгеләр була, ләкин кемдә барсаң да ул бит кызык. Әйе, мактыргыч, төрле мастер-класслар бар. Большое спасибо за организацию такого праздника. Очень понравилось, весело, хорошо. Для детей очень много развлечений. Чара барышында Татарстанда җәй проекты кысаларында район сәнгать осталары да чыгыш ясады. Тамашачылар Батталов исемендәге Бөгелмә дәүләт рус драма театры катнашында концерт программасында алкышларга күмде. Осынуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.